Берәүне дә хөкем итмәгез, сезне дә Аллаһы хөкем итмәс. Нинди хөкем белән хөкем итсәгез, сез дә шундый хөкем белән хөкем ителерсез. Нинди үлчәм белән үлчәсәгез, сезгә дә шундый үлчәм белән үлчәп бирелер. Ничек син туганың күзендәге чүп бөртеген күрәсең, ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең? Үз күзеңдә бүрәнә булганда, син ничек туганыңа, Күзеңдәге чүпне алыйм әле, дип әйтә аласың? Икейөзле! Элек үз күзеңдәге бүрәнәне чыгар, аннары инде күзләрең яхшырак күрер һәм туганыңның күзендәге чүпне ала алырсың. Изге нәрсәне этләргә бирмәгез, алар сезгә борылып үзегезне ботарлар. Энҗегезне дуңгызлар алдына сипмәгез, алар энҗегезне аяклары белән таптарлар. Сорагыз, сезгә бирерләр, эзләгез, табарсыз, шакыгыз, сезгә ачарлар. Чөнки һәр сораучы ала, эзләүче таба һәм шакучыга ачалар. Арагыздан кайсыгыз икмәк сораучы угылына таш тоттырыр? Ул балык сораганда кайсыгыз елан бирер? Әгәр сез явыз кешеләр булып та балаларыгызга яхшы бүләкләр бирә беләсез икән, күктәге Атагызның үзеннән сораганнарга яхшы нәрсәләрне бирүе шөбһәсездер. Кешеләрнең сезгә нәрсә эшләүләрен теләсәгез, үзегез дә аларга шуны эшләгез. Муса канунының һәм пигамбәрләр язганнарының мәгънәсе шундадыр. Тар капкадан керегез. Чөнки һәлакәткә илтүче юл җиңел, капкасы да киң, һәм күпләр шул капкадан керәләр. Ә тормышка керә торган капка кысан, юлы тар, һәм аны азлар гына таба. Яныгызга сарык тиресе ябынып килүче ялган пигамбәрләрдән сакланыгыз. Эчендә ерткыч бүреләр алар. Сез аларны җимешләренә карап танырсыз. Күгән куагыннан йөзем, тигәнәктән инҗир җыялармыни? Менә шулай, яхшы агач, яхшы җимеш, ә начар агач начар җимеш бирә. Яхшы агач, начар җимеш, начар агач та яхшы җимеш бирә алмый. Яхшы җимеш бирми торган һәр агачны кисеп, утка ташлыйлар. Шулай итеп, ялган пигамбәрләрне җимешләренә карап танырсыз. Күк патшалыгына миңа хакимем, хакимем дип әйтүче һәркем түгел, ә күктәге Атам ихтыярын үтәүче генә керәчәк. Кыямәт көнендә миңа күпләр, Хакимем, хакимем, без синең исемеңнән пигамбәрлек итмәдекмени? Синең исемең белән җеннәрне куып чыгармадыкмыни? Синең исемең белән башка күп кодрәтле эшләр эшләмәдекмени дип әйтерләр. Менә шул вакытта мин аларга сезне явызлык кылучыларны мин һич кайчан белмәдем, китегез янымнан дип җавап кайтарырмын. Шулай итеп, сүзләремне ишетеп, аларны үтәүче һәркем үзенең йортын таш өстенә салган акыллы кешегә охшаган. Яңгыр явып, елгалар ташып, көчле җилләр исеп, шул йортка ябырылган. Әмма ул җимерелмәгән, чөнки таш нигез өстенә салынган булган. Ә инде ишетеп тә, сүзләремне үтәмәүче кеше үзенең йортын ком өстенә төзегән акылсыз кешегә охшаган. Яңгыр явып, елгалар ташып, көчле җилләр исеп, шул йортка ябырылган. Ул йорт җимерелгән һәм аның җимерелүе коточкыч булган. Гайсә сүзләрен тәмамлагач, аның өйрәтүләреннән халык хәйран калды. Чөнки ул канун белгече сыман түгел, ә бәлки хакимлеккә ия булган кеше кебек өйрәтте.